Сакока авылын күрше тирә районнарда да яхшы беләләр. Монда тәвә кышы фермасы бар. Итен, йомыркасын саталар. Экзотик кышларны карарга килүчеләр дә күп. Эдуард Шафигуллин грант отмыйча гына эшләп китү җиңел булмады ди. Мы бы, конечно, приобрели... Безнең тәвә кошларын үстерү өчен мәйданнар җитәрлек, аларның санын арттырасы килә. Шундый хыяллар белән янабыз. Батыр авылында яшәүче Сиддиковлар киресенчә гаилә фермасын грант акчасына булдыра. 3 миллионны хөкүмәт биргән, 2 миллионны үзләреннән өстиләр. Хәзер хуҗалыкларында 100дән артык сыер бар. 3 кешене эшли иткәннәр. 15 литрда суточность надой. Былтыр 20 елны 263 тонна süt саудык. Молочный süt безнең сыерлардан савыла, молокопроводтан килә монда. Бу колбага җыела, мондан через фильтр проходит и охладительгә сразу. Охладитель охлаждается. Аннары бер суткадан соң уже молоковоз килә, молоковоз алып китә моннан. Бөгелмә районын сөт, ит белән 3 зур авыл хуҗалыгы оешмасы һәм 32 крестьян фермер хуҗалыгы тәэмин итә. Узган ел 312 миллион сумлык азык-төлек сатканнар. Бүген әлеге тармак эшчәнлеге белән Фәрит Мөхәммәтшин якыннан танышты. 300 отобран тот виноград, который успеет созреть в наших условиях, да. Татарстанда 4000-нән артык фермер хуҗалыгы исәпләнә. 2020 елда шәхси хуҗалыклар ярты миллиард сумлык дәүләт ярдәме алган. В республике ведется серьезная работа по улучшению условий жизни сельчан. Строятся, ремонтируются объекты инфраструктуры, производства, благоустраиваются территории, в том числе через институт самообложения. Хәзер авыл халкы җитештергән азык-төлекне кибетләргә тиз генә илтеп җиткерү юлларын эзләргә кирәк. Субсидияләр алырга ярдәм итү, техниканы яңарту мәсьәләләре дә актуаль булып кала. Частично вопросы сбыта закрывают электронные площадки. Вот и сегодня в Бугульме Ильнар Рустамович показали мне, значит, электронную площадку. Очень интересно, это новое дело. В условиях цифровизации нашей с вами жизни на это тоже надо обращать внимание. Это доступность поиска всей информации через эти сети. Нужно научиться с ними работать, не пренебрегать их. Быелдан республикада яңа агропрогресс программасы гамәлдә, аңа тотылган акчаларның 70% инвестицияләр. Сөтчелек продукциясе дә, гречка заводында монда бик яхшы эшләп килә. Ипиләр пешерү буенча, төрле эшләр буенча район буе бик актив бара. Грант бар, поголовье сыер башын арттыру грантларны бирү. Безнең 1 январьга без учетка алабыз. Күбесе сыерлар елның уртасында анализ учетка алырга дип. Ансыда бер яктан без дөрес дип саныйбыз, аны киләсе елдан алып без аны үзгәртәчәкбез. Марат Җаббаров үзенең чыгышында кайбер районнарда сыерлар саны кискен кимү турында әйтте. Фәрит Мөхәммәтшин антирейтингка эләгүчеләргә махсус программа булдырырга чакырды. Зона киңәшмәләренең чираттагысы Нурлатта узачак. Шуннан соң фермерларга ярдәм чаралары турында игълан итәчәкләр. Бөгелмә районыннан Руслан Хусудинов, Филүзә Хәмидуллина, Ир Хәбибуллин.